Selam dostlar, жайның ең қызған шағы нәқ ортасы бүгін. Студентлар һәм укучылары ял итәсез, инде күбегез мөгаен хәзер җәйге ялдадыр. Бары музыкаль кайма кит парадыгына бер нигә дә карамастан үз эшен дәвам итә. Бүген без 15-леккә кергән җырчыларны ачыклаудан тыш, аларның җәйге яллары белән дә кызыксынырбыз. Йолдызлар ничек, кайда һәм кем белән ял итә? Алдагы минутларда сүзебез әнә шул хакта булыр. Һәр вакыттагыча тапшырубызны 15-нче урындан башлыйбыз. Синең мәхәббәтең җыры белән хит-парадка Альбина Апанаева килеп керә. Хайдар Әхмәтшин сүзләренә язылган бу җырга көйне Альбина үзе иҗат иткән. Илһамландыручы кешең булганда җырлар җиңел языла диләр. Дөрес икән. Инде шәхси тормышында күңелле үзгәрешләр кичерүче җырчыбызның җырына кулак салыйк. Синең белән генә шуны иркендер, я синең белән иркен сулый мин. Янәшәнедән генә атлап барыр өчен туры юллар гына сайлый мин. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә. Син булмасаң янда шундый моңсу миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә. Син булмасаң янда шундый моңсу миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Нинди бәхет синең яннарыңда булу, сизелми дә вакыт узганы. Күренми дә синең белән күзләр җитеп, җилләр белән яфрак тузганы. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә. Син булмасаң янда шундый моңсу миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле, яшим кебек һаман язларда. Тик син генә кирәк, тик син генә ирекәм, сусаганда җанымны назларга. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә. Син булмасаң янда шундый моңсу миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә. Син булмасаң янда шундый моңсу миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Син булмасаң янда шундый моңсу миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Син булмасаң белмим нишләргә. Хит-парадтагы яңалыклар моның белән генә шикләнми. 14-нче урында Илдар Хәкимов. Җәйләрең ничек үтәсен дигән сорауга Илдар серле генә әйтеп, гаиләбез белән шатлыклы вакыйгага әзерләнәбез дип җавап кайтарды. Концерт сезоны көтелмәсә дә, Илдар тыз-быз эшләп йөри. Ә Гүзәл Уразова кызлары Иллари белән туган ягында әниләрендә ял итә. Ә мин һаман яшим үткәннәрдә. Бүгенең дә яшә дисәләр дә. Сагышларым җанны кисәләр дә. Әйләнәм дә кайтам үткәннәргә.
Әйләнәм дә кайтам үткәннәргә. Үткәнемә кайтам синең яныңа, моңсу күзләреңә табанырга. Мин бит синнән бер ни өмет итмим, һәм рөхсәт тә көтмим сагынырга, һәм рөхсәт тә көтмим сагынырга. Сагынам да сине эзләп, кайтып китәм кабат үткәннәргә. Бүгенемдә сине табар өчен, үткән кире кайтмый дисәләр дә. Hamam yaşayım ütkənimdə, sinsiz bugünümdən qaşa-qaşa. Söyər idim seni şaşa-şaşa, ütkənimə kire qayta alsam, ütkənimə kire qayta alsam. Sağınam da seni izləb, qaytıb kitəm qabat ütkənlərgə. Bugünümdə seni tabar üçün, ötkən kiri qaytmay disələr də. Sağınam da seni izləb, qaytıb kitəm qabat ütkənlərgə. Bugünümdə seni tabar üçün, ötkən kiri qaytmay disələr də. Үткен атнада музыкаль коймакет парадына килеп кергән Аиша үзенең җәйге ялын диплом язуга багышламакчы икән. Казан федераль университетын ул психолог, педагог буларак тәмамлый икән. Минемчә, сәхнә кешесе өчен менә дигән белгечлек, тамашачыны туя белү бик кирәкле сыйфат. Аишага диплом язуында уңышлар теләп, 13нче урынга күчәбез. Ufuklarga ışa bir güngel, min yaratta
Мамадышның Петрау бәйрәмендә чыгыш ясаган Ринат Рахматуллинның эше каты. Авылда, туган йортта ремонт төзелеш эшләре бара. Су кертәбез, өйне рәткә китерәбез ди җырчы. Эш беткәч, уйнарга ярый дигәндәй, чит илгә чыгып керергә дә ниятләре бар икән. Тик менә һич кенә дә кая барасын хәл итә алмыйлар. Тормыш иптәше Сочига, зур кызлары Мисырга, Ринат үзе Италия дип хыяллана. Минемчә, монда бернинди проблема да юк. Башта Мисырга, аннан Сочига һәм инде иң соңыннан Италиягә барып кайтырга була. Бу очракта барысы да канәгать калачак. Күктәдә ай шулук икән, күктәдә ай шулук икән, безнең яшьлек языннан. Аккаенны шаһит итеп, исемнәрең язылган. Синдә һаман шул идең, үзгәрмәгәнмен мине дә. Әйтерсең дә аралардан еллар узмаган дәрдә. Синдә һаман шул идең, үзгәрмәгәнмен мине дә. Әйтерсең дә аралардан еллар узмаган дәрдә. Yıllar uzgaç barıp kaytam, яшьлегем алаңына. Күз алдымда синең күзләр, күңелдә сагыш кына. Синдә һаман шул идең, үзгәрмәгәнмен мине дә. Әйтерсең дә аралардан еллар узмаган дәрдә. Синдә һаман шул идең, үзгәрмәгәнмен мине дә. Әйтерсең дә аралардан еллар узмаган дәрдә. Әйтерсең дә аралардан еллар узмаган дәрдә. Еллар узмаган дәрдә. Әгәр дә җәй көне су кермәсәм, җәем җәй булмый ди Алмаз Гайфуллин. Җырчы көн саен диярлек дуслары белән Зәңгәр күлдә коенып сәламәтлеген ныгыта. Быелгы җәй бигрәк матур килде. Чит илгә барып йөрисе дә юк ди Алмаз. Туган ягыбызның гүзәллеген чын мәгънәсендә бәяли алган җырчы егет бу атнада 11нче урында. Көзün килдем ак кайынга, сары сагыш җанкаемда. Кышын килдем бөреләрдә, җәйләр йоклы яккаенда. Ничә килсәм ак кайынга, үксеп елый җаным минем. Ак кәүсәгә таплар булып, тамаҗаннан кайгым минем. Үсмер чакта синең янга без икәүләп килгән идек. Бер язда да сине ялгыз калдырмабыз дигән идек. Ничә килсәм ак кайынга, үксеп елый җаным минем. Ак кәүсәгә таплар булып, тамаҗаннан кайгым минем. Ничә килсәм ак кайынга, үксеп елый җаным минем. Ак кәүсәгә таплар булып, тамаҗаннан кайгым минем. Ак кәүсәгә таплар булып, тамаҗаннан кайгым минем.
хит-парадыбызның унлыгын Динә Вәлиева ачып җибәрә. Ул үзенең җәйге ялын инде күптән планлаштырып куйган. Кипрга бер барып кайткан идем, шуннан соң бу утрауга чын мәгънәсендә гашыйк булдым ди. Быел да туганнарыбыз белән август аенда шул якларга барып кайтырга җыйнабыз ди җырчы. Кем белә, бәлки Динәнең килеп җитәрмен яныңа җыры нәкъ менә Кипрга багышлап язылгандыр. Ягез әле карап карыйк. Жаныңның иң әзәгәләнәгән юксанган мизгеліне дә килеп җитәрмен яныңа мәхәббәт тизлегенә дә канатлы хыялларымның тотмамын тезгенендә килеп җитәрмен яныңа мәхәббәт тизлегенә дә канатлы хыялларымның тотмамын тезгенендә килеп җитәрмен яныңа мәхәббәт тизлегенә дә. Ышып килер менә яныңа мәхәббәт тизлегенә дә көткенә гомер язымда калдырма күзлегемә канатлы хыялларымның тотмамын тезгенендә килеп җитәрмен яныңа мәхәббәт тизлегенә дә канатлы хыялларымның тотмамын тезгенендә килеп җитәрмен яныңа мәхәббәт тизлегенә дә. Альбомым чыкты. Айфара төркеме белән дуэт яздырдым. Яңа клибым әзер. Мөгаен Алина Баширова хәзер эшләгән эшләренә әнә шулай нәтиҗә чыгарып утыра торгандыр. Бу җәйгә план үтәлгән. Димәк, киләсе сезонга хәтле рәхәтләнеп ял итсәң дә була. 9нчы урында Алина Баширова. Әллә инде әллә шулай сүреләме сөйгүләр ынтылды яну көйләр ынтылды яну көйләр тынып калды күңелләр әйдә иркәм әйдәле син сәбәбен тапкан булып юри үпкәләп йөргәлә юри үпкәләп йөргәлә йөрәгемне яндырып үпкәлә миңа үпкәлә дәшмичә дә йөргәлә сагындырып ялындырып үзәгемне өзгәлә үзәгемне өзгәлә үпкәлә миңа үпкәлә дәшмичә дә йөргәлә сагындырып ялындырып үзәгемне өзгәлә үзәгемне өзгәлә. Яратмыйм китәм дигән бу ялгызымны калдырып битләремнән бер үбеп ал битләремнән бер үбеп ал соңгысы дигәне булып үпкәлә миңа үпкәлә дәшмичә дә йөргәлә сагындырып ялындырып үзәгемне өзгәлә үзәгемне өзгәлә үпкәлә миңа үпкәлә дәшмичә дә йөргәлә сагындырып ялындырып үзәгемне өзгәлә үзәгемне өзгәлә. Алинәнең альбомы чыккан, менә Мөнир Рахмаев бу вакыйгага әзерләнә генә әле. Җырчы шушы көннәрдә үзенең музыкаль җыентыгының тышлыгы өчен фотога төшеп йөри.
Июль ахырында Мөнир сөекле хатыны белән Төркиягә барып кайтырга уйлый. Пляжда кызынып, диңгездә куенып, киләсе сезонга көч тупларга җыйнам ди егет. Шулай булмыни? Әле ел буе сәхнәдә сикрәсе бар бит. Син генә хыялым күгәндә, син генә берегенем бирмим һичкемгә. Шит ятлар, аралар, ышанма сүзләргә, мин бит сөям сине генә. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Kızlar biyimiz bir gele biyimiz ulan. Hey yap. Hop. Hey yap. Kızlar biyimiz hey. Al, nefis күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Ал, нефис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Хит парадының 7-нче урынында Мурат Гайсин. Әле күптән түгел генә җырчы егетнең дебют альбомы дөнья күрде. Ярны ташламагыз дип исемләнгән әлеге җыентыкка барлыгы 16 җыр кергән. Һәм әйтергә кирәк, әлеге җырларның яртысын Мурат үзе иҗат иткән. Инде талантлы егетнең үзенә сүз бирик. Кем уйлаган безнең сөю шулай итеп үрелер дие. Кем уйлаган икебезне ике ярга калыр дие. Гафу ит мине, савап кулларыма, гафу ит мине, кит алганга, гафу ит мине, моңсу җырларыма, гафу ит мине, ялгыз булганга, гафу ит мине, савап кулларыма, гафу ит мине, кит алганга, гафу ит мине, моңсу җырларыма, гафу ит мине, ялгыз булганга. Гаепләргә ашыкмагыз, хәлләремне белмичә. Кеше хәлен кеше белми, үз башкаена төшмичә. Гафу ит мине, савап кулларыма, гафу ит мине, кит алганга, гафу ит мине, моңсу җырларыма, гафу ит мине, ялгыз булганга, гафу ит мине, савап кулларыма, гафу ит мине, кит алганга, гафу ит мине, моңсу җырларыма, гафу ит мине, ялгыз булганга. Музыкаль кайма хит парадының иң тотрыклы йолдызы Ришат Фазлы Әхмәтов тиздән безгә Ак шымырт, ак сирен җырына яңа клибын тәкъдим итмәкче. Төшерү процессы инде тәмам. Ришатның сүзләренә караганда, клипта төшүләре әллә ни авыр булмаган. 2 көн эчендә хайран кызыклы гына материал туплаганнар. Нәтиҗәсен клипны без җәй азагында күрәчәкбез. Ә хәзергә әле ярый син очрадың җыры белән Ришат 6-нчы урында. Yanlarımda yarisin var, diğine kanat koyuşu. Şingem diğen güllerime
sebep duruşu El yari seni ışıradın Yaşlığını tağın arında Balbalan bulup sayrarıga Küngelim tallarında Küngelim tağlarında El yari seni ışıradın Yaşlığını tağın arında Balbalan bulup sayrarıga Küngelim tallarında Küngelim tallarında Jingel yaşavlarım Sen bulsan yanlarımda Tübendekli baş yemin Dizilenip allarında El yari seni ışıradın Yaşlığını tağın arında Balbalan bulup sayrarıga Küngelim tallarında Küngelim tallarında El yari seni ışıradın Yaşlığını tağın arında Balbalan bulup sayrarıga Küngelim tallarında Küngelim tallarında Мәхәббәтне, эшне, ялны барысын да берләштерә белүче кем дип уйлыйсыз? Илмира Нәгыймова ул дуслар. Сөйгән яры Руслан Керәметдинов белән алар шушы арада Татарстанның төньяк көнчыгыш районнарында концертлар бирергә әзерләнә. Концертлар беткәч, җәй азагында чит илгә барып кайтырга хыялланалар. Шулай итеп, хит-парадның бишлеген гомер үтеп бара җыры белән Илмира Нәгыймова ачып җибәрә. Бәхет дигән тирән күлнең суларыны эчәр идем. Синең белән шул күлләрдә аккош булып йөзәр идем. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям. Мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям. Мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер юлы кабатланмый, узган гомер кайтмый юл. Кадрене белеп яшик җаным, һәр минутының бергә вакыты. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям. Мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям. Мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Музыкаль кайма хит-парады буенча югары үрмәләвебезне дәвам итик. 4нче урында Хәмдүнә Тимергалиева үзе. Хәмдүнә апа гомере буе эшне ялга караганда үстенрәк күрде. Эше барның ашы бар ди бит халык мәкаләдә. Үзе эшчән, үзе тырыш, үзе киң күңелле, үзе хәер, артык сүзләр кирәкми. Татарстанның халык артисткасы Хәмдүнә Тимергалиева. Bir basmağa suyu bulamını yol, bir basmağa suyu bulamını yol. Yüreğimde yatırmağa suyu bulamını yol, yüreğimde yatırmağa suyu bulamını yol. Haydi dertteyim, dertteyim, haydi dertteyim de, haydi dertteyim. Yüreğimde yatırmağa suyu bulamını yol kızlar he. Haydi, haydi, haydi basayı gari, haydi, haydi, haydi basayı gari. Oynap gülüp çık
şırlap bir kumul aşağıgar Oynap gelip şırlap bir kumul aşağıgar Haydi derttey, hep derttey Haydi derttey, haydi derttey Bir yayda ayaklarım totasın Bir yayda ayaklarım totasın Totasın ayaklarım ukelişke kalmasın Totasın ayaklarım ukelişke kalmasın Haydi derttey, hep derttey Haydi derttey, haydi derttey Girelim bunlar Olmalarını gelsinlerge batırlap tuturalar Olmalarını gelsinlerge batırlap tuturalar Oya kiyimler üzerinde bini uturalar Oya kiyimler üzerinde bini uturalar Haydi derttey, hep derttey Haydi derttey, haydi derttey Bu atna jırçılar arasında dünya güzüşü seyahatçi ismin müğayyin Ramin Nuriyevga tapşırığa kerektir. Ник дегенде әле кайчан гына Германиядан кайтып кергән егет якын арада Барселона, Португалия илләренә барырга җыена. Дуслары белән әлбәттә, ялгызлыкны өнәм инде җырчы. Сине яратуымны үземдә белмәгәнмен, күкләрдән йолдыз эзләп йөргәнмен. Кадерне белмибез шул, югатып карамыйча, кояшсыз кала яздым, мин аңламыйча. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяны кошарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Кадәр матур кызлар яулый алмый йөрәкне, синнән башка беркем дә кирәкми. Күкләргә менеп була, син булсаң яннарымда, дөнья матур без икәү бергә чагында. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяны кошарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Син минем янымда, мин синең янымда. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Мин бөтен дөньяны кошарга әзер. Илдар Ахматовка җәй көне ял тәтеме дисәк тә ялгыш булмас. Авыл егете Илдар буш вакыты чыктымы, туган ягына кайтып, авыл тормышына чума. Кызу июль айларында әлбәттә инде беренче чиратта аңа пешән чабарга туры килә. Ә менә көз җиткәч, кызу урак үсләре артта калгач, ял итсәң дә була. Юк, шит илләр турында хыялланмый Илдар. Урманга барып, гүмбә җыймакчы була. Илдар Ахматов хит-парадның 2нче урынында. Бәлки бераз тынычланыр иде, соң булса да мине аңласаң, сайлар идем бары сине генә, үткәннәргә юлыны таба алсам, каян гына табыйм yanığına tabip davalarım, her birimiz gelen
ömürge Хит парадның лидері Ленар Сайфиевның yol турында уйлаганы да юк. Җиң сызганып эшләргә әле миңа ди ул. Мондый тырыш кешенең музыкаль каймакта беренчелекне яулавы гаҗәп тә түгел. Тик шунысы кызганыч, бөтен җаны тәне белән эшкә бирелгән Ленарның шәхси тормышка һич кенә дә вакыты калмый. Әле мин сөйгән ярымны очратмадым, ләкин мин аны түземсезлек белән көтәм ди егет. Көтәм җыры белән Ленар Сайфиев беренче урында. Сиңа бик якын, син миңа бик якын, торабыз янәшә ярату ярында. Иркәләп назларымын, җыр итеп язарымын, вәгъдә бирсәң әгәр бергә калырга. Көннәр җитсен сине язар өчен, төннәр җитсен сине назлар өчен, яратырмын гомер буе табылгына. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда, көтәм сине көтәм, уянып барганда, көтәм сине көтәм, сулышым алганда, офыкларда томан таралганда. Йокыга талганда, көтәм сине көтәм, уянып барганда, көтәм сине көтәм, һәр сулыш алганда, офыкларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда, көтәм сине көтәм, уянып барганда, сине көтәм, сулышым алганда, офыкларда томан таралганда. Бу атнаның урыннары билгеләнде. Алдагы 7 көндә хит парадыбызда һичшиксез яңа үзгәрешләр булачак. Шуңа күрә музыкаль каймакның киләсе чыгарылышын карарга онытмагыз. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.